Әлбәттә, милли музыкаль премияга әзерлекне башладык. Җырларыбыз әзер. Хәзерге вакытта образлар өстендә эшләвебез бара. Тегүче белән сөйләшәбез, нидерәк тукма алабыз, ничегрәк тегәбез. Ала бирсә, образыбыз әзер булачак. Бу бит инде әлбәттә бик зур чара. Шуңа күрә моңа инде бик нык чын күңелдән тырышып әзерләнәбез. Үзем генә түгел, профессионалларга тапшырам мондый чиракта. Образны җырга карап әзерлибез, әлбәттә, махсус шушы чара өчен. Ул инде сәхнәгә дә туры килергә тиеш, ул инде шушы чараның стиленә дә туры килергә тиеш, әлбәттә инде җырны да ачарга тиеш. Бар төрле концертлар, ләкин инде ел ахырында без һәр вакытта зур нәтиҗә ясыйбыз. Рус эстрадасында ул песня года булса, монда безнең татарлар арасында инде Болгар радиосы милли премиясе. Бу йомгаклау, син ел буе эшлисең һәм инде ахырда синең шушы җырыңа башчылар үзләренең алкышларын юллыйлар һәм инде әлбәттә югары бәя куялар.